Йөрәгемнән чыккан жан хисләрем, моңнарыма тиреп алдым да, бар дөньяга ишетерлек итеп, тауга менеп аваз салдымла. Мендем тауның башларына тиеп, әнием ташка язып калдырган. Нинди авыр хәсрәтләр аның йөрәкләрен яндырган. Эх, әнием, бик күп күргән идең. Синең газиз булган башларын ярдәм итә алмаган кызганыч, биек тауның авыр ташлары. Менгәнсең дә, таянғансың үзең, шул тауларның ташына. Нинди ачы хәсрәтләр килде диеп башыма. Бер кайчан да истән чыкмый 4 елдан торган язма. Үземә күп мәйтә килдем, зинһар акылдан язма. Әнием шул шигырь юлын моңа килде терәсем. Күз алдымда якты йөзем, төшемә уйчан керәсен. Әнием, иң моңлы җырым, сагыш тулы җанымда, йөрәгемдә саклыйм сине, изгәләнәм тагында. Автор Гөлнур Галимова.